которую мы хотели бы рассказать вам, это «Чын һәм ялган» в исполнении Зили Шариповой. Да, переводится как «Правда и ложь». Это такое философское стихотворение. Әүвәле дөньяда җир юк, су гына булган, диләр. Анда йөзгәннәр, имеш, тик чын белән ялган, диләр. Бу ике дошманга Тәңредән бирелгән бер көймә. Бәс, утырганнар көймәгә, берсе каршы берсенә. Күп тә йөрми, чын белән ялган чыгарганнар сугыш. Булмаса дуслык, җитә бит сугышырга бер юк эш. Көчле кулы белән ялган чынны суккан ди дә, чын батып киткән, чыкмаска җиһанга мәңгегә.